Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һәм без студиябызга килеп ирешкән бердән-бер тәбрикләү хатын иясенә ирештерергә ашыгабыз. Исәнмесез, Саба дулкыннары телерадио компаниясында эшләүче егетләр һәм кызлар. Сезгә Теләче районының Олы Теләҗе авылыннан хат язабыз. Сәбәбе бүген, ягъни 3 сентябрь көнне Байлар Сабасында яшәүче кадерле туганыбыз Сәетова Зөлфирә Касыйм кызының туган көне, 60 яшьлек юбилее. Түгәрәк табынлы ныклы гаиләдә туып үскән, бер ояда канат ярган, тормыш сынауларында шатлык куанычларны да уртак итеп яшәүче кадерле апабыз. Сине бүгенге олы бәйрәмең, юбилеең белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Синең шул кадәр сабыр, көләч йөзле, шат күңелле булуыңа сокланабыз. Бер-бер артлы килгән борчуларны җиңеп, тормыш сынауларына бирешмәскә өйрәндең. Безнең өчен һәр вакыт түземлек үрнәге булдың. Син сентябрь кызы, дөньялыкка ишек ачкан сиңа сентябрь. Кабатланмас яңа бер җыр бит син, тик бер генә җирдә, бердән-бер. Төпле киңәш белән ярдәм итеп, гел булышып безгә яшисең. Син бит апа әнидән соң безгә иң кадерле, якын кешесең. Түзде җаның авыр сынауларга, сабыр булдың апа, сынмадың. Безнең өчен яшәү өлгесе син, сүткән чакта гомер йомгагын. Яраланган язмышлы мин димә. Юкка түгел җирдә яшәвең, кайгылардан түгел, тик шатлыктан, түгелсеннәр энҗе яшьләрең. Бүген дә син үзеңнең тирә ягыңдагы кешеләргә шатлык өләшәсең. Олысына да, кешесенә дә син кешелекле һәм игелекле, абруйлы киңәшче. Шуңа күрә дә үзең олы ихтирам казангансың. Лачын кебек 2 улың, алма кебек киленнәрең, әби дип йөгереп йөрүче оныкларың, сине хөрмәт итүче туганнарың бүгенге көндә ныклы терәгең. Алдагы гомер юлларыңны да сау-сәламәт булып, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үтәргә язсын. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә, туганлыкны саклап, хакын хаклап, атлык бергә гомер үренә. Бармак арасына ит үсми юл, читләр генә безне чит итә, бер-береңә терәк, кирәк булып, яшәүләргә җирдә ни җитә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганына килеп сыена. Исәнлектән айырмасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Нинди генә вакытлар булса да сиңа таяна алуыбызны беләбез. Һәр даим синең ярдәмеңне тоеп яшибез. Кадерле апабыз, безгә кылган изгелекләрең үзеңә игелек булып әйләнеп кайтсын. Аллаһы Тәгалә сине рәхмәтеннән ташламасын. Без сине бик нык яратабыз. Узак яша апа безнең өчен. Булып һәр чак күңел кызгысы. Син чынлап та безнең өчен җирдә әнкәй кебек яшәү өлгесе. Кулыңнан килмәгән эшең юк. Күңелең сыйдыра барсында. Сынмыйсың, язмышның җилләре искәндә давыллап каршыга. Рәхмәт сиңа барлык назың өчен. Сый-хөрмәтең йөрәк җылыңа, бәхет кышы яшәү гимнын сузсын, күнеп синең күңел кылына. Иң изге теләкләр белән сине хөрмәт итеп, бер туган энеләрең Искәндәр, Мәүлиджан, Илдус, киленнәрең Минниса, Илвира һәм аларның балалары диелгән. Әлеге тәбрикләү сүзләренә безнең иҗат төркеме дә бик теләп кушыла. Сау-сәламәт һәм бәхетле булыгыз. Заманзары бик күпләрдә, күрше-күршегә керешми. Туган-туганнар белән, туган-туганнар белән йөрешми, саулык бирешми. Туган-туганнар белән, туган-туганнар белән йөрешми, саулык бирешми. Аллаһка шөкер бергәбез, Аллаһка шөкер бердәнбез. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгендә без. Шын туганнарча яшәдек, шын туганнарча яшибез, электә бүгендә без.
Сіз мен дейік, мені сіз дейік. Үзіле тұрғанларым, бұ кімнің туғанларысың, бұ кімнің туғанларысың, бұ менің туғанларым. Бұ кімнің туғанларысың, бұ кімнің туғанларысың, бұ менің туғанларым. Аллаға шүкір біргәбіз, Аллаға шүкір бірдәнібіз. Шын туғандарша яшәдік, шын туғандарша яшейбіз, ілікті бүгіндәбіз. Шын туғандарша яшәдік, шын туғандарша яшейбіз, ілікті бүгіндәбіз. Бұна башы қара қаршы, іші біз бірге вашыбыз. Хәзрәт көрмәсін башыбыз, хәзрәт көрмәсін башыбыз, сау болсын әр қайсыбыз. Хәзрәт көрмәсін башыбыз, хәзрәт көрмәсін башыбыз, сау болсын әр қайсыбыз. Аллаға шүкір біргәбіз, Аллаға шүкір бірдәнібіз. Шын туғандарша яшәдік, шын туғандарша яшейбіз, ілікті бүгіндәбіз. Шын туғандарша яшәдік, шын туғандарша яшейбіз, ілікті бүгіндәбіз. Партайышырбыз туғаннар, суынмасын аралар. Араларның бірдәмліген, араларның бірдәмліген, давам етсін балалар. Араларның бірдәмліген, араларның бірдәмліген, давам етсін балалар. Аллаға шүкір біргәбіз, Аллаға шүкір бірдәнібіз. Шын туғандарша яшәдік, шын туғандарша яшейбіз, ілікті бүгіндәбіз. Шын туғандарша яшәдік, шын туғандарша яшейбіз, ілікті бүгіндәбіз. Ілікті бүгіндәбіз. Аллаға шүкір біргәбіз. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба тулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.